Şiratdagi qutlov xatimiz Penza өлkәсе Chadaevka bistesine aşa. Bugün özünün motor tuğan kinin hürmetli milletteşimiz Albikova Dina Yakup kızı karşılı. Onu motor gümür beyremi bilen ihlastan yaratkan turmuş ipteşi İlduz, ulu Habil, kızı Tenzile, kiyevi Dinar kutlılar. Hatın kız irinin devamı. Iratның bütün turmuşu nindi buluğu hatından beyli. Yazmışıma seni miңа бүләк иткәне өчен мин мең рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, туган көнең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, менә инде син матур гомер итеп киләсең. Бүген сиңа 46 яшь тула. Бу бит хөрмәт һәм бәхет яше. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, төн йокыларыңны йокыламыйча, безне иркәләп үстерүеңә. Олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Безне генә түгел, хәтта якыннарыңны да матур гомер кичертерәсең. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниебезнең туган көне шау гөл чәчкәгә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик әз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Хөрмәтле Дина Якубовна, матур туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә бездән кабул итеп алыгыз. Canım eytmik, ağır sözler belən demik көңілге. Бәхет құшым болып қондың мәңгілікке, йөрәгімнің түрінде өскен гүлге. Син бүләк иттің бәхет кенә, яқты матур мизгелләргә күмеп кенә. Синең янда, синең белән мин бәхетле. Син яктырттың күкләрне тик син генә. Сине эзләп үттем чакрым юл.